Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 12 июнь җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авасы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән Төркиянең урам ризыклары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия Илбашы аппаратының элемтә идарәсеннән алынган язмача белдерүдә НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммитының 7-8 июльдә Төркиянең Анкара шәһәрендә узачагы искә төшерелде. Саммит алдыннан элемтә идарәсенең Европадагы төрле берлектәшләр белән чаралар оештыруы билгеләп үтелгән белдерүдә түбәндәге мәгълүмат бар. Бу чаралар кысаларында Германиядә урнашкан Конрад Аденауэр вакыфы белән берлектә 2026 елгы Анкара саммитына юл Европа Атлантик куркынычсызлыгының киләчәген формалаштыру дип аталган түгәрәк өстәл фикер алышу оештырылды. Очрашуда Төркиянең НАТОга карашы һәм соңгы халыкара мәсьәләләр турында фикер алышулар булды. Очрашуны Конрад Аденауэр вакыфының якын көнчыгыш мөдире Томас Фолк алып барды. Анда Төркия Германия хезмәттәшлеген төрле өлкәләрдә аеруча саклану сәнәгатендә үстерүнең мөһимлеге ассызыкланды. Русия-Украина сугышы һәм якын көнчыгыштагы кризисларның көчәюе аркасында халыкара системада барлыкка килгән билгесезлек билгеләп үтелде. НАТОның әгъза дәүләтләр өчен куркынычсызлык калканы элеккегә караганда да мөһимрәк роль уйнавы ассызыкланды. Канада хөкүмәте рәисе Марк Карни Төркияне гаҗәеп мөһим НАТО берлектәше һәм төбәкнең иң әһәмияткә ия дәүләте дип атады. Карни Торонтода журналистларга Төркия белән мөнәсәбәтләр турында сөйләде. Төркия НАТОның гаҗәеп мөһим берлектәше диде Карни. Өстәп, төбәк күләмендә һәм бу төбәк Балканнардан якын көнчыгышка, Кавказга һәм аннан читкә сузыла. Төркия төбәктәге иң мөһим стратегик партнерларның һәм дәүләтләрнең берсе. Карни безнең Төркия белән мөнәсәбәтләребез тирәнәя дип белдерде һәм 7-8 июльдә Анкарада узачак НАТО лидерлары саммитында катнашачагын һәм ел ахырына таба Төркиягә тагын киләчәген әйтте. АКШ илбашы Дональд Трамп Иран җитәкчелегенең иң югары дәрәҗәсенә җиткән һәм төбәк партнерлары тарафыннан хупланган сөйләшүләрдән соң Иранга планлаштырылган һөҗүмнәрне туктатуын әйтте. Берничә сәгать элек Трамп төнлә Иранга көчле һөҗүм оештырачагын һәм Харк утравын да кертеп, төп нефть инфраструктурасын кулга төшерәчәген әйткән иде. Трамп диңгез блокадасы соңгы килешүгә ирешелгәнче дәвам итәчәген әйтте. Тәһран җитәкчелеге АКШның киләчәктәге теләсә нинди һөҗүменә тагын да көчлерәк җавап бирәчәген кисәтте. Хәзер үк Тынычлык оешмасы мәгълүматлары буенча Израиль яу астындагы Ярданның көнбатыш үзәнлегендә 69 канунсыз торак пункт һәм иминлек бүлекчәсен төзү планнарын әзерләү өчен 152 миллион шекел бүлеп биргән. Канунсыз торак төзүгә каршы төркем шулай ук хөкүмәтнең яңа торак проектлары өчен 1 миллиард шекелдан артык бүлеп бирергә әзерләнүен белдерде. Бу акчалар яу астындагы җирләрдә планлаштыру һәм киңәйтү эшләре өчен кулланылачак. Халыкара хокук буенча канунсыз дип саналган торак пунктларда һәм иминлек бүлекчәләрендә якынча 750 мең израильле килеп урнашучы бар. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Италия премьер-министры Джорджо Мелони Израильле канунсыз килеп урнашучыларга һәм милли куркынычсызлык министры Итамар Бен-Гвирга каршы санкцияларны хуплады. Шул ук вакытта Европа берлегенең Израиль белән мөнәсәбәтләрен киңрәк карап чыгарга чакырды. Парламентта чыгыш ясаган Мелони Европа шурасының Израиль белән мөнәсәбәтләрнең киләчәк юнәлешен бәяләргә тиешлеген әйтте. Нәфрәт һәм экстремизмны кытыртучы, көч кулланучы килеп урнашучыларга каршы күрелгән чараларны хуплады. Ул бу мәсьәләнең Италия һәм Европа өчен стратегик әһәмиятен таный торган дебат үткәрергә чакырды.
Америка Кушма Штатлары НАТОның Авропадагы операцияларын кыскартууну планлаштыра. План негизинде Америка Кушма Штатлары Авропадагы F-16 һәм F-15E сугыш очкычлары сонун якынча 150ден 100ге кадәр кыскартачак. Диңгез патруль очкычлары соны 26дан 15ге кадәр кыскартылачак һәм Авропа куллануы өчен элек бирелгән 8 танкер очкычының барысы да алыначак. Шулай ук хәбәрдә ракета җибәрү мөмкинлегенә ия су асты көймәсенең очкыч ташучы корабның, шулай ук аның миссияләрендә катнашучы күп санлы хәрби кораблар һәм сугыш очкычларының яңадан урнаштырылачагы әйтелә. Авропаны яклау өчен билгеләнгән 2 бомбардировщиклар төркеменең берсе башка төбәккә күчерелергә мөмкин дип әйтелде. НАТО һәм АКШ саклану министрлыгы әлегә бу мәсьәлә буенча комментарий бирү үтенечләренә җавап бирмәде. Мексикада дөнья чемпионатының ачылыш матчы алдыннан Azteca стадионы читендә көчле чуалышлар булды. Билетсыз җанатарлар һәм протест төркемнәре стадионга керергә тырышты. Стадионның 8нче капкасы алдында полициягә ташлар һәм шешеләр ыргытылган һәм җирле мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, вакыйгалар нәтиҗәсендә дистәләгән кеше тоткарланган. Мехико шәһәре полициясе атна дәвамында турнирга әзерлек барышында укытучылар, лаеклы ялдагы мәхкәмә рәисләре һәм илдә югалган 130 мең кешенең гаиләләренең протест чаралары белән очрашты. Ләкин стадион каршындагы бәрелешләрнең сәяси мотивациясе булмавы әйтелде. Капкадан бәреп керергә тырышкан битлек кигән кешеләр төркеме полициягә кирпечләр, молотов коктейльләре һәм төрле әйберләр ыргытты. Нәтиҗәдә берничә полиция хезмәткәренә медицина ярдәме кирәк булды. Вазгыять исә контроль астына алынды һәм матч вакытында башланды. Түрк Һава юллары 5нче тапкыр Apex-ның иң яхшы ризык һәм эчемлекләр хезмәте бүләген алды. Бу бүләк бөтен дөнья буенча 600дән артык авиакомпаниядә миллионнан артык очыштан килгән юлчыларның аноним фикерләренә нигезләнгән. Ширкәтнең гомуми мөдире Әхмәт Олмуштур бүләк авиакомпания төркемнәренең хәвәскәрлеген һәм осталыгын чагылдыра дип белдерде. Apex Түрк Һава юлларын 130 илне үз эченә алган шелтәрендә пассажирларга төрек мәдәниятен һәм кунакчыллыгын тәкъдим иткәне өчен мактады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең уран ризыклары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезгә теләсәгез иртәнге ашта, теләсәгез тыгыз эш арасында, көннең теләсә кайсы вакытында бик тиз әзерләнә торган, ләкин бик тәмле ризык турында сөйләрбез. Бик туклыклы һәм төрле эшлекләр белән әзерләнгән бу камыр ризыгының иң яхшы якларыннан берсе аның арзан булуы. Төркиянең урам ризыклары тапшыру тизмәбезне сезне бу җирләрнең тиз әзерләнә торган, шуңа да карамастан бик тәмле ризыклары белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүгенге менюда gözләмә бар. Төркия турында азмы күпме белгән кеше әлбәттә gözләмә хакында ишеткән һәм аны татып караган булырга тиеш. Ләкин бу урам ризыгы турында беренче тапкыр ишетүчеләр өчен аның белән таныштырып китәбез. Gözләмә сач дип аталган яссы тимер табага охшаш пешерү җайланмасында әзерләнә. Эшенә кешенең теләгенә карап төрле эшлекләр куярга була. Эшлексез әзерләнгәне, шулай ук эшенә сыр, тарткан ит һәм бәрәңге куеп әзерләнгәннәре бик киң таралган. Камыр ризыгы булганга ул бик тәмле. Аны кайнар килеш ашарга кирәк. Gözләмәнең тагын бер яхшы ягы, аны ашыйсы килгәндә идә дә әзер юфка белән ясап була. Юфка нәрсә дип сорасагыз, ул тоз, су һәм ак оннан әзерләнгән һәм бик юкайтып җәелгән камыр. Gözләмә közләмә сүзеннән килеп чыккан дип әйтелә. Közләмә исә утлы күмер өстендә пешерү сүзеннән барлыкка килгән. Төрек телендә көз кор сүзенә, ягъни янып торган агач кисәгенә нигезләнгән. Вакыт узу белән ул үзгәргән һәм gözләмә булып бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Gözләмәнең тарихына тукталып китик. Ул камырдан ясалган ризык булганлыктан,
аның тарихы шактый борынгыга барып тоташа дип уйларга була. Кайбер чыганаклар gözләмә 15 гасырдан бирле Госманлы һәм Анадолуда популяр ризык булган дип язалар. Хәтта элекке аш-су рецептлары тикшерелгәндә gözләмә тарихының Фатих Солтан Мәхмәткә кадәр барып җитүе күренә. Кайбер чыганаклар исә gözләмә тарихы Сәлҗүкләр чорына карый дип әйтәләр. Сәлҗүкларда утлы күмер өстендә пешерелгән икмәк көзмән дип аталган һәм gözләмә мәгънәсендә кулланылган беренче сүз була. Кызганыч, без кайсы мәгълүматның ни кадәр дөрес булуын контроль итә алмыйбыз, ләкин шуны әйтә алабыз: gözләмәнең тарихы камырның Анадолудагы тарихы кебек бик борынгы булырга мөмкин. Менә gözләмәҗигә бару вакыты да җитте. Gözләмәҗе gözләмә әзерләгән яки gözләмә сатылган урынга бирелгән исем. Биредә gözләмәгә заказ биргәнче бер нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Gözләмәләр кибетләрдә сатылган әзер юфкаданмы, югыйсә камыр басып бик юкайтып җәелгән камырдан әзерләнгәнме? Әлбәттә, камыр җәеп әзерләнгәне иң тәмлесе. Gözләмә пешерелгән урыннарда бирегә килүчеләр алдында урта яшьләрдәге тәҗрибәле хатын-кызларның gözләмәләрне ничек әзерләвен күрә аласыз. Традицион урыннарда хатын-кызлар җиргә утыралар. Алларында түгәрәк кичкенә агач өстәл бар. Янында бүгенге көндә электр яки табигый газ белән эшләүче саж дип аталган яссы тимер таба охшаш пешерү җайланмасы тора. Бу җайланма да өстәл кебек түгәрәк һәм икесенең дә диаметры якынча 60 см. Камыр басып, уклау белән кәгазь кебек бик юкайтып җәяләр. Эшлек куялар, конверт рәвешендә бөкләп gözләмәләр әзерләнә. Аларны майлап, саж дип аталган тимер табага охшаш пешерү җайланмасында ике яклап пешерәләр. Аны пешергәндә кыздырылган камыр һәм gözләмә эченә куелган әйберләрнең тәмле исе тарала башлый. Димәк, gözләмәләрне әйләндерү вакыты җиткән. Аны пешерүче астын өскә китереп gözләмәне әйләндерә. Пешкән ягы алтын кыңгыр төстә кетердәп тора. Икенче ягыда пешеп җиткәч, ул тәлинкәгә куела, тигез кисәкләргә киселә. Кайбер gözләмә пешерүчеләр аны ярым ай, кайберләре туры пешмак рәвешендә ясый. Формасы нинди генә булмасын, ул искиткеч тәмле. Gözләмәләрнең иң киң таралган төрләре петрушка белән сырлы, бәрәңге белән суганлы һәм тарткан ит белән суганлы gözләмәләр. Булардан кала эченә шпинат, баклажан, суҗук дип аталучы традицион төрек казылыгы, пори суганы куеп әзерләнгәннәре дә бар. Иң авырлышы бу кадәр вариантлар арасыннан кайсын сайларга. Биредәге төрләрдән тыш эшлекне үзегез теләгәнчә дә әзерли аласыз. Кәгазь кебек бик юкайтып җәелгән камырдан әзерләнгән кайнар gözләмә янына әйрән яисә чәй бирелә. Икесе белән дә ул бик тәмле була. Türkiye'nin uran rızıkları. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышында төрек суфыйчылыгының әйдәп баручыларыннан берсе Пир Мәхмәт Хаяти турында сүз барачак. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догач Ипәк әзерләде.
Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре Румелидә рухи изләрен калдырган әһәмиятле суфый лидер. Ул Урта Азияның борынгы гыйлем үзәге Бохарада дөньяга килә. Белем алуын шунда башлый һәм Эдирнәдә дәвам итә. Шундан соң ул чордагы мөһим төрки мәдәни үзәкләрнең берсе Сериягә юл тота. Анда Хәлвәти шәйхе Пир Хөсәен әфәнде кул астында рухи белем алуын төгәлли һәм дипломын ала. Шулай итеп Хәлвәти тарикатына караучы төрек дәрвише буларак юлга чыга. Пир Мәхмәт Хаятинең Сериядән соң беренче тукталышы Македониядагы Кырчова шәһәре була. Биредә узак тормый, ләкин халык күңелен яуларга өлгерә. Шуннан соң Охрига барып урнаша. Төньяк Македония чикләре эчендәге тарихи шәһәрдә бүген Тәккә мәчете дип тә искә алынучы Зәйнәл Абидин Паша мәчете янында үзенең дәргахын ачып җибәрә. Әлеге урын Хәлвәти Хаятия Тәккәсе дип атала. Ул Охрида ачылган тәүге Хәлвәти дәргахы һәм бүгенгә кадәр зур әһәмияткә ия. Төрек дәрвишләренең толерантлыгы белән кушылган ислам тәгълиматлары аркасында Балканнарда төрле диннәр бергә яши ала торган атмосфера барлыкка килә. Пир Хаяти хәзрәтләре дә бу мөхиттә Урта Азиядан китергән белемнәрен Балкан җирләрендә җәелдерә, зикер, киңәш, хезмәт һәм аралашу аша Тәккә мәдәниятен киң халык массаларына җиткерә. Аның изе буенча җитешкән халифәләр бары Охрида гына түгел, Кырчова, Струга, Скопье, монастырда үз үзәкләрен кора. Пир Мәхмәт Хаятинең бер вакыт тәүге тукталышы булган Кырчовада Исхак бәй мәчетендә халыктан читләшеп ялгыз яшәве, анда Әхмәт әфәнде белән танышуы һәм аның хоплавы белән соңыннан мәчетнең Хәлвәти ысулы белән эшләүче Хаяти баба дәргахына әверелүе турында риваятлар бар. Хаяти хәзрәтләре төрбәсенең янында урнашкан Тәккә нәселләр буе бик күп халифә җитештерә. Төрек империясыннан соңгы чорда да Балканнарда суфыйчылыкның сүнүенә юл куймаган бу үзәк бүген Төньяк Македония территориясендә төрки ислам мирасының җанлы шаһиты буларак яшәвен дәвам итә. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре гади киенүе һәм тыйнак яшәү рәвеше белән Мәләми фәлсәфә мәктәбен хәтерләтә. Ул суфыйчылыкта сине халык түгел, хак ошатсын принцибын яклаучылар өчен үрнәк була. Икенче яктан, төрек суфыйчылык традицияләре буенча Әхл әл-Бәйт мәхәббәтен һәм толерантлыкны үз девизы итеп кабул итә. Шулай итеп, Пир Мәхмәт Хаяти төрле төркемнәрнең хөрмәтенә лаек була. Аның дәргахында яңгыраган фикерләр һәм зикерләр нигезендә Аллаһка мәхәббәт уята. Македониядагы бик күп төрбәләр белән бергә аныкы да бүген төрле дин төркемнәренең зиярат урыны. Ул күңелләргә бердәмлек һәм кардәшлек юлламасы җиткерә. Балканнарда гасырлар буе татулыкта яшәгән мөселман җәмгыятьләре нәкъ шундый кыйммәтләр тирәсендә берләшә. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләренең мирасы да милли хәтердә берләштерүче роль уйный. Ул калдырган толерантлык һәм зирәклек мирасы бүген Анадолуда да, Балканнарда да күңелләрне бер-берсенә бәйләүче яшерен җеп сыман. Аның төрбәсенең тынлыгында дуга кылучы кешеләр чынлыкта 100 еллар элек килгән рухи сулыш белән очраша. Пир Мәхмәт Хаяти хәзрәтләре төрки ислам суфыйчылыгының Балканнардагы гөл бакчасында аткан сирәк чәчәк булып күңелләрдә яшәвен дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Догач Ипәк әзерләгән язманы тәкъдим иттек. Бүгенге чыгарылышта төрек суфыйчылыгының әйдәп баручыларыннан берсе Пир Мәхмәт Хаяти турында сөйләдек. Төрки дөньяның йолдызлары.
Топшуруларыбызны түгелер алдынан кайбир хәбәрләр кыскача. Төркия ил башы аппаратының илемтә идарәсеннән алынган язмача белдерүдә НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммитының 7-8 июльдә Төркия башкаласы Анкарада узачагы искә төшерелде. Канада хөкүмәт рәисе Марк Карни Төркияне гаҗәеп мөһим НАТО берлектәше һәм төбәкнең иң әһәмияткә ия дәүләте дип атады. АКШ ил башы Трамп Иран җитәкчелегенең иң югары дәрәҗәсенә җиткән һәм төбәк партнерлары тарафыннан хупланган сөйләшүләрдән соң Иранга планлаштырылган һөҗүмнәрне туктатуын әйтте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.